Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Балалар бақшаларынан алып ұйышма хезмәткәрләренә кадәр Түбән Камалар махсус хәрби операциядагы егетләргә ярдәм итү өчен берләштеләр. 47-се Түбән Камада, 8-се Шөремәт авылы белән Камаланы бистәсендә безнең ишегалды программасы буенча ремонт эшләре башланды. Түбән Кама районында янгын куркынычсызлыгы чоры башланды. Йолаларны саклап. Монда менә балалар белән бергә улларым күреп шаккатып инде шундый менә 900 елгы туу турында таныклык бар бабайларның. Тарихта без эзлебез шәҗәрә фестиваленең зона этабы узды. Түбән Кама үзәк китапханәсендә шагыйрә Кама таңнар әдәби берләшмәсе әгъзасы Рушания Габасов белән очрашу узды. Махсус хәрби операциядагы егетләргә ярдәм итү өчен берләштеләр. Түбән Камада гуманитар ярдәм җыю эше дәвам итә. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан үзәккә көндә солдатлар өчен кирәк-яраклар китерелә. Бу юлы изге эшкә нәни шәһәрдәшләр, 53-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм 38-нче лицей укучылары да кушылды. Бу хакта алдагы материалда. 38-нче лицей укучылары гуманитар ярдәм җыю пунктында даими кунаклар. Бу юлы алар ил сакчыларына хатлар алып килделәр. Таныш булмаган, әмма якын кешеләргә иң изге теләкләрен юлыйлар. Шулай ук тартмаларда десант-штурм полкы хәрбиләре өчен 7 рация дә бар. Рация мы закупили. Бу рацияләрне хәйрия ярминкәсендә җыелган акчага сатып алдык. Әлеге чараны балалар, аларның әти-әниләре һәм укытучылар белән бергә үткәрдек, дип белдерде 38-нче лицейның педагог оештыручысы. 53-нче балалар бакчасы да бу эштә бик актив. 3 атна эчендә алар 10 тартма җыйганнар. Анда иң кирәкле әйберләр, шәхси гигиена чаралары, кием-салым, озак саклана торган продуктлар, коллектив акчалата да булыша. Безнең хезмәткәрләр 17 000 сум күләмендә акча җыйганнар. Егетләргә файда китерсен. Без аларны өйдә көтәбез. Исән-сау булсыннар, ди Лилия Мукминова. Изге эшкә теләге булган һәркем кушыла ала. Гуманитар ярдәм җыю пункты Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан. Үзәк көн саен эшли. Альбина Вәлиева, Вера Муратова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Безнең ишегалды программасы буенча Түбән Каманың 5 йортында комплекслы ремонт эшләре башланды. Төзекләндерү Түбән Камаларның фикерләрен исәпкә алып тотып башкарыла. Хәзерге вакытта Корабель урамындагы 30-нчы йорт ишегалдында ремонтның беренче этабы тәмамланган. Подряд оешмалары зур күләмле төзелеш-монтаж эшләренә керешкәннәр. Иске тротуарларны, сафтан чыккан уен һәм спорт мәйданчыкларын һәм башка элементларны сүтәләр. 2026 елда безнең ишегалды республика программасы буенча Түбән Кама муниципаль районында 55 ишегалды төзекләндереләчәк. Шуларның 47-се Түбән Камада, 8-е Шөремәт авылы белән Кама аланы бистәсендә. Эшләр комплекслы башкарыла. Билгеләнгән участокларда Татэнерго предприятиесе торбаларны да алыштыра. Түбән Камада 15 апрельдән янгынга каршы махсус режим гамәлгә керде. Бу узган елгы вакытларга караганда соңрак, сәбәбе язның һава торышы үзенчәлекләре белән бәйле. Әлеге режим вакытында учак ягу, коры үләнне һәм чүп-чарны яндыру тыела. Моннан тыш урман янгыннары куркынычы янаган торак пунктлар, бакчачылык ширкәтләре территориясендә мангалларда ризык әзерләргә ярамый. Янгын куркынычы булган чорда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре профилактик эшен оештыра, махсус рейдлар үткәрә. Янгын иминлеген таләпләрен үтәмәгән өчен махсус режим чорында административ җаваплылык 2 тапкыр арта. Түбән Камада беренчеләр йорты ачылуга әзерләнә. Ул элеккеге балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда урнашкан. Беренче катта яшүсмерләр рәсемнәре күргәзмәсе өчен зона әзерлиләр. Икенче кат бәйрәмнәр һәм мөһим вакыйгалар урыны. Монда тантаналы рәвештә паспорт тапшыру, мастер-класслар, очрашулар үткәреләчәк. Беренчеләрнең йортында заманча лабораториялар да каралган. Биредә 20дән артык түгәрәк оештыручы тәҗрибәле педагоглар эшләячәк. Беренчеләрнең йортын ачу апрель аена планлаштырылган. Түбән Кама мэры беренчеләр хәрәкәтенең Татарстандагы
төбәк бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов белән бергә әзерлек эшләре барышы белән таныштылар. Бинада Түбән Каманың мактаулы гражданины Илдус Садыков бюсты да урнаштырылган. Фасадында аның исеме язылган истәлек тактасы бар. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайв аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Алар гаилә традицияларын саклауга, буыннар бәйләнешен ныгытуга һәм туган як тарихына кызыксынуны уятырга көч куялар. Сүз тарихта без излебез шәҗәрә фестиваленең зона этабында катнашучылар турында бара. Җиңүче исеме өчен 9 гаилә көрәшә. Алар Түбән Кама, Актаныш, Тукай, Сарман, Мөслим, Минзәлә, Азнакай, Яңа Чишмә һәм Чистай районнары данын яклый. Конкурсантлар мәртәбәле жюри әгъзаларына сәләтләрен күрсәттеләр, нәсел агачларын һәм милли ризыкларын тәкъдим иттеләр. Бәйгенең иң матур мизгелләрен бергәләп карыйк. Әнибез пешергән тәмле җәймәдә хәбәрсезләрдән авыз итәргә чакырабыз, рәхмәт итегез. Хәсәнҗановлар кунакларны милли ризыклар белән сыйлый, иң яратып пешерә торганы җәймә. Аны борынгы рецепт буенча әзерлиләр. Гаиләдә әби-бабайлардан калган йолаларны үтәп яшиләр. Нәсел шәҗәрәсен дә төзегәннәр. Ул 10 буынны кылачлый. Бу инде менә беренчедән әби бабайларга дуга булып барсын инде. Менә аларның шул хәле күп архивы бездә. Алар менә сондыкта җыелып ята бит инде. Гел ашыгабыз, вакыт юк, каядыр чабабыз. Ә монда менә балалар белән бергә улларым күреп шаккатып инде шундый менә 900 елгы туу турында таныклык бар бабайларның. Үлү турында таныклар минем бабамның бабаларыныкы. Латинча язылган, латин графикасында элеккеге. Менә шуларны балалар күреп, аңлап, танып, бу бит безнеке дип үзләре хәзер менә коллекцияләр җыя башладылар. Тарихта без излебез шәҗәрә фестивале 8нче тапкыр үткәрелә. Аның зона этабына 9 гаилә узды. Алар Түбән Кама, Актаныш, Тукай, Сарман, Мөслим, Минзәлә, Азнакай, Яңа Чишмә һәм Чистай районнары данын яклыйлар. Üç minut içinde alар үзләренең пешерә торган ашауларын сөйләргә тиешләр. Сәхнәдә инде без аларның шәҗәрәләрен кем ясаган, күпме кешеләр бар аларның шәҗәрәләрендә һәм инде иң лаеклы кешеләре турында үзләренең тарихларын безгә сөйләп китәрләрдер дип уйлыйбыз. Билүләр, җырлар. Республиканың бай мираслы нәселләре сәхнәдә концерт номерлары тәкъдим итте. Милли костюмнар күрсәтте һәм үз гореф-гадәтләре һәм йолалары турында сөйләде. Оештыручылар әйтүенчә, фестивальнең төп таләбе нәсел шәҗәрәсен төзү, архивта эзләнеп, әби-бабайларның кем булуын ачыклау. 1942 елның 20 декабрендә Сталинград өчен барган авыр сугышта беренче тапкыр яраланды. Фестиваль Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты тарафыннан үткәрелә. Зона этабы нәтиҗәләре буенча Хәсәнҗановлар гаиләсе җиңү яулый. Алар Түбән Кама данын Казанда узачак конкурсның финалында яклаячак. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. 19 апрельдә Түбән Кама районында керәшеннәрнең Пасха олы көн бәйрәме үткәрелә. Кече Җирекле авылына шәһәрдәшләр автобуста бушлай барып җитә алачак. Ул халыклар дуслыгы йорты янындагы мәйданчыктан Химиклар проспектындагы 72Б адресы көндезге 10 сәгатьтә кузгала дип хәбәр итә администрацияның матбугат хезмәте. Оештыручылар кунаклар өчен мастер-класслар, Пасха уеннары, сыйлар һәм керәшен ансамбльләре катнашында концерт әзерләгәннәр. Бәйрәм көндезге 11дә башлана, уздыру урыны Мәдәният йорты тирәсе. Түбән Кама үзәк китапханәсендә шагыйрә, Кама таңнары әдәби берләшмәсе әгъзасы Рушания Габбасова белән очрашу узды. Юбиляр үзенең бай иҗаты, тормыш тәҗрибәсе белән уртаклашып, кунакларны шигъри әсәрләре белән сөендерде. Фикерләрдән күренгәнчә, очрашу кунакларның күңеленә хуш килә. Рушания Габбасовага алар киләчәктә дә иҗатында уңышлар теләделәр. Исегезгә төшерәм, Тукай атналыгы кысаларында үзәк китапханәдә көн дә диярлек танылган шәхесләр белән очрашулар үтә. Бүгінгі очрашу дуслар, туганнар җыелып, минем гомер бәйрәмемне үткәрү, иҗат кичәмне үткәрү көтеп алынган бәйрәм. Барсы да бик шатланышып килде. Республикабызның
төрле районнарынан. Шолулар да монда булачак. Бар инде алар Кукмарадан, Казаннан. Барсы да Түбән Камадагы дусларым. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.